Белән менә бу өлеше шулай теге ягы тагын 320 башка була, 640 башка. Монда менә шушындай фирма була инде Алла бирса. Инде әйбәт кенә булса күзгә терлек керттербез дип торабыз. Булай основном эшләре бетте инде. Монда хәзер инде безнең дайыльный залдагы коврикларны беркетеп чыгасы калды, холодильникларны урнаштырырга кирәк. Сулар керде. Ну, көйләнеп бетте инде, паровойлар кергән. Менә газны җибәрү проблемасы, Рамирач безнең зур проблема булып тора. Оформить алмыйбыз, пока әле төзеп бетердек инде, әле монысын башлаганда бәяләр арткан вакыт туры килде. Инде бер кат төшеп алды бит бәяләр. Шул вакытта инде яңа елга кадәр сөйләштек тә, бәяләр төшкән ни белән 65 миллионга төзедек. Хәзер инде менә бу бөтен тегесен дә эшләп бетереп, бөтен нәрсәне тапшырырга безнең где-то 45 миллион түлисе калды инде. Инде исән булса, Алла бирсә, бу теге чыгышларыбыз дип саныйбыз инде. Яңадан терлек аласы бар. Аның вак-төякләренә үзебезнең шул көндәлек